Менә безнең штаб турында әйтсәң, шунда инде бер мәкаль бар. Ул бик матур булмаса да, мин аны әйтәм. Бит ярә биткә, эт ярә эткә. Менә кичә булды концерт Элвин Грей. Менә без коридорда басып торабыз. Карасак, буфетта bir 5-6 җегет басып тора. Алар шундый спортсмен, аларның киемнәре яхшы, битләре, күз караулары, җирактан инде алар бөтен кешедән аерылып торалар. Кирегә килсәк, безнең штаб җегетләре икән. Ondan soң кофе алдык инде, шунда буфетта утырабыз. Карайбыз, кызлар килә. Bir 3-4 кыз килә. Җирактан ук алар бөтен концертта бөтен кешедән аерылып торалар бер дәрәҗәгә, ничектер менә алар бүтән кеше кебек. Кирегә килсәләр, алар Пирогов медицинский безнең штабка җилитергән кызлар икән. Кияфәтләре дә матур, җөрүләре дә яхшы, кием салымы да яхшы менә. Ничектер күз нурлары. Менә шулай иттереп утырдык шул буфетта, барыбыз да җыелдык. Без анда концертта булды 4000 кеше. Шуларның 150 штаб активистлары. Менә алар бөтен кешедән дә ничектер менә аерылып торалар. Безнең штаб кызлары, штаб җегетләре, алар гел бүтән кеше менә. Бит алар Пенза, Мордовия, Ульян, Нижгар, Татарстан, Башкорт, но барыбер штабка җиргән кешеләр, алар икенче. Шуңар без аларга бик сөенәбез. Biz аларга бик булышабыз, булган кадәре аларны җыябыз, дуслаштырабыз и туганнаштырабыз. Килегез безнең штабка, яшьләр.